Күнне үзебезнең конгресс бинасына җыелган өчен килгән барыгызга да бик зур рәхмәт. Барыбыз бергә җомга көнне үзебезнең бөек шәхесебезне Илһам абыйны мәңгелек юлга озаттык. Татарстан, татар халкы өчен, бөтен дөнья өчен, Россия өчен зур югалту. Чөнки беренче президентыбыз да Рөстәм Нургаевич әйтте инде, андай шәхесләр 100 елга, 1000 елга бер тапкыр унаталар, ләкин аның шулай лайыклы булуы, халкыбызны күтәрү, республикабызны, татар халкын шуңа күрә безнең өчен бик мөһим. Һәм инде менә шулай барыбыз да җыелып, аны зурлап, соңгы юлга озату безнең өчен горурлык. Менә әйтәбез инде, Илһамның мирасы дип хәзер президентыбыз берничә яктан тәкъдимнәр ясап, хәзер инде мәңгелек юлга озатканнан соң аның исемен мәңгеләштерү. Шуңа күрә әгәр дә үзебезнең арада ниндидер тәкъдимнәр булса, без һәр вакытта да ачык әйтергә була, тәкъдим итәргә була. Шуңа күрә ул бер караганда да зур инде. Концерт залына исем бирү, урамнарга һәйкәлләр кую, китаплар язу, кинолар, документаль фильмнар, бөтен нәрсәләр, төрле фестивальләр. Шуңа күрә әгәр дә ул гына җитәрлек дисә, ул да җитәбез дип инде, яки тагын бүтән чаралар уйлап табыйк дип, музейын һәр вакытта үтә торган бүтән чараларны, туган ягы, Сарман яклары, бүген Тукай районнары бар. Шуңа күрә аларны да уйлап бетерергә кирәк. Шуңа күрә менә без инде бүген очрашуны шушыннан башлап җибәрәбез. Шуңа күрә әгәр дә тәкъдимнәр булса, без һәр вакытта да хәзер. Һәм конгресс ягыннан, хөкүмәт ягыннан үзебезнең уртага салып сөйләшкән бердәм тәкъдимне җитәкчегә җиткереп, аны тормышка ашырырга була. Шуңа күрә бүген менә шуны белән башлап җибәрәбез. Икенче караганда инде менә без әйтәбез инде, татар милләте турында әйткәндә, татар шәхесләре, татар гаиләләре, татар теле, татар моңы, татар тормышы дигәндә, хактан да без күптәннән инде стратегия турында сүзләр күтәргәник, язып та караганик төрле елларда. Хәзер инде менә 24 сентябрьдә президентыбыз Дәүләт Советына юллама ясаганда, безнең каршыда, конгресс каршында инде татар халкының үстерү юнәлешендә стратегия язырга дип куйды. Шуңа күрә без инде аның өстеннән якынлашабыз һәм төрле очрашулар үткәрәбез. Хәзер халкыбыз янына чыга башладык районнар буенча. Шуңа күрә ләкин безнең тагын әле районнарда гына түгел, Казанда монда очрашу мөмкинлекләре була. Һәм менә мин инде бүген сезнең барыгызны да монда сораган язучылар берлеге ягыннан сез әгъзалар буларак. Шуңа күрә әгәр дә инде кемдер шушы 16 январьдан соң безнең инде презентация булгачтан карап, тәкъдимнәр булса, шелтәләр булса, ниндидер уртага салып сөйләшерлек сүзләр булса, без аңа әзербез. Амави китеп барды, китеп барганнан соң да сез дә карагансыздыр, безнең бик күп кенә мәгълүмат чараларында язучыларыбыз, шагыйрьләребезнең Илһам абыйга атап язылган шигъри юллары бастырылды. Ул тарих битләренә кирип кала торган, аны мәңгеләштерә торган сүзләр, әйтелгән фикерләр. Шуңа күрә дә менә безнең милләтебез бүгенге көндә, дөресен әйткәндә, тел мәсьәләләре белән авырып яшәгән вакытта менә сез матур итеп күтәреп алдыгыз. Чынлап та бу бик кирәк безгә. Һәм инде менә шушы каядыр барып, каядыр очрашулар вакытында конгресс барган җирләргә безгә әйтәләр, Яшел Батыр түгел, Рәхмәт абыйларга безне менә андый җирләрдән калдырмасалар бик тәйбәт булыр иде. Шунда ачыла, дөньяның сулышы да аны күреп табыла һәм аны язучы каләменнән аны без безгә төшереп тә дарыбызга язып алабыз. Инде менә бөтен дөнья татар конгрессы үзенең өчен һәр вакытта матур бара. Рәхмәт. Шул ук кичкенә генә бер мисал, кичкенә түгел, зур мисал дип әйтик, Сабан туйларын алыйк. Алары да аның татарны берләштерү, бергә бер-берсен табу, бер-берсе белән таныштыру,
күрше белән күрше терәлеп торып та татар икенче татарны белмәгән җирләрдә бу әйберне үткәрүдә татарны җыюда үзенең бик зур өлешен кертте. Нинди генә эшкә алынса да, бик күп кенә өлкәләрдә монда килеп аралашулар. Безнең менә язучылар белән соң вакытта Башкортстаннан килеп бик матур чаралар үтә. Шулай бит, дөрес бит. Ул чаралар бик матур үтеп бара. Шуңа күрә дә без татар конгрессы белән кулга-кул тотынышып, матур итеп, бер-беребез белән аңлашып эшләргә шатланып бүген килдек. Нинди генә йомышыгыз буламы, нинди генә язучы кирәкме, нинди генә әйбет каядыр барырга, нәрсәдер турында язарга кирәк икән, милләт өчен безнең язучыларыбыз ике кулларын сызганып, һәр вакытта да әзер. Хактан да бу фикерне алышып, без һәр вакытта теге я җырчылар алабыз, я биючеләр алабыз, я ансамбльләр алабыз. Безнең каравыкта язучылар чыгып кала, менә бүгеннән соң яшәр кирәк, кемнең мөмкинлекләре бар. Тәкъдимнәр буенча без шушы очрашуларга бернеме, икенеме күп кирәк булса, шуны хәтле чакыртып, җәлеп итеп, үтенеп, бергәләп барып алабыз һәм үзебезнең программага моны кертә алабыз. Чөнки сәхнәдән чыгып, үзек укумы, шигырь укумы яки алар теге икенче форматта очрашулармы? Менә мин әйтә алам, без 2 ай элек Магнитогорскига баргачтан, Магнитогорскида безнең татар җәмгыятенә без библиотекада булдык анда. Татар библиотекасында аның директоры Урыс ханым, ләкин безнең бөтен библиотека татарча, халык җыела, җиңел һәм аның безнең кырында гына үзәгебездә тора. Мин шул вакыттан сораган, без анда китаплар җибәрдек, берничә шагыйрьне җибәрдек, анда очрашулар булып, халык белән сөйләштеләр. Һәм бик зур рәхмәтле булып, тагын килегез, тагын эшләйбез дип, андый фикерләр булды. Шуннан да җәмәгать менә бу безнең күтәрелү беркадәр милләтне уятып җибәргән шикелле, хәзер шуны урамда да балаларны яшьрәкләрне, үскән балаларны татарча өйрәтүдән булыш. Чөнки һәр вакытта да әгәр милләт авырып кичерсә, аның халкы уяна торган гадәте бар. Ләкин шул вакытта безгә шул үзгә шактый нәрсәне эшләргә кирәк, мондый сүзләрдән котылып, менә шул конкрет эшләргә кирәк. Менә мин үзем шундый тәкъдим иттем, ул дөресме юкмы дигәндәй, менә безнең һәр районда булырга тиеш бер татар гимназиясе. Бу татар гимназиясен әйтик, глава администрациясының шул хезмәт район башлыгы эшләйме. Яисә анда һәр районда бизнесменнар бар. Менә ул татар гимназиясе, менә Алканыштагы шикелле, бу үрнәк гимназия булырга тиеш. Анда татар балалары барырга тиеш, чөнки анда татар, рус, инглиз телләре укылырга, шуннан башка ибәрәкләр дә булырга тиеш, башкасы да, кыскасы менә шул балкып торырга тиеш ул. Һәр районда безнең хәзер максатыбыз булырга тиеш, һәр районда бер татар гимназиясе булырга тиеш. Һәм менә бу ни өчен? Чөнки хәзер балалар куркалар, менә 10-ны бетерергә 2 кеше бармый хәзер. 8-ны бетерәләр дә, 9-ны бетерәләр дә. Görevler Kıbrıs'ta şu ya pedişirişe ya medisinski işe var. Biz onun için varmıyız, ne için varmıyız diye söylemedim. Margoya işleyen şu buralar bilenim de. Bana biz kiralmıyoruz birinciden Acistan al okuyun. Acistan alsak da bizim bir koyada kabul etmeyecekler. Rusça bilmezsek, Tatar mektebini bitirsek bizim bir koyalım. Sonra görünen ikinci bir takdim, birincisinden Beylindu. Menə Kazanda bir neçə pedişirlik şəkil. Tatar pedişirlikçiləri, Tatar, Rus bolsunlarında həm medisina işçiləri var. Çünki bizim bütün yaşlarımız, en kibar yaşlarımız mənə görəsiz, onlar baralmılar yuvarı boyutlarına. Mənə şunlara görə, əgər də o pedişirlik bitirsə, medisina işçilik bitirsə, faydır vuzlarda imtixansız ikinci kurs kalırlar mümkün. Çitten tarafı okurga aldığı mümkün, devam ettirge mümkün. Ona göre onlarda eğitim училище diplom bulsa, medisina училищесі diplom bulsa, bu yuvarı okuruna barı kira başlar. Ona göre Kazan'da, başka şehirlerde etik şahlıda bölünmeden училищеларını yamadan yamatırlar ki. Hemen nasıl tağın bir sınıfı takdimin, sondan da Milli Üniversitesi'ne bir aşırı zeydinden bilesin. Bu Milli Üniversitet, Kıfır Kastafı'nda bugün bütünlüğü ayrım olur. Şuna biz bu mental institut uygulamaya başlık verdik. Bulay bana bol çıktı. Bir yılını üniversitete, fakültete
140 кеше барысы да үттілер нені проходной балны бергендей. Ләкин орын жетмей, бізге 120 орын берділер. 20 кеше қалды бұлай. Bundan Мәгарif Ministrine barıp сөйлештік те, мына дейсіз де оқытсаңыз де, біз де балаларға шеткен төлейбіз де. Мына шулай моменттер мен сіз ойламағанда келіп шықты, 20 кіші білен тастап жіберділер, біз сол кешілерін аудиториядан шығып қалдырайық, анда келерлер, оқилар еді, ішлейлер еді. Ondan sonra енді мына вақырында шын мағынасында енсет болып шықты. Мына шуларға көре, мына шул формадарақ ашып келер алсақ, бұл біздің әлбәтте зор жеңіл болады. Стратегияның негізінде глобализация шартларында татар тілін бүгінгі күнде сақлап қалу, ертеге үстіру һәм милли ғұрурлықны, рухны нығыту болуға тиіс. Һәм глобализацияға қаршы тұрға үйреніп. Әгәр дә біз глобализацияға қаршы тұрға үйренмесек, біздің бүтін кішенуіміз, бүтін тырышлықларыбыз бушқа кетешек. Milli ғұрурлықны тарих белән генә үстереп булмый. Аны татар халкының бүгенге мәдәни һәм икътисади казанышлары белән ныгыту мөһим. Татарстанны Россиянең иң алга киткән регионы итеп беләләр. Татар халкының югары рухи биеклекләргә күтәрелүен дөнья белми. Татар исемен соңгы елларда дөньяда яңгыраткан 2 сәясәтче, 2 академик, берничә спортчы, 2 iş opera җырчысы, 1 композитор, 1-2 балет артисты бар. Әлбәттә, универсиада, футбол буенча дөнья чемпионаты, Сабантуй һәм күпмедер дәрәҗәдә мөселман киносы фестивале. Стратегияның төп адресаты балалар һәм яшьләр. Бүгенге 40-50 яшьлек кешеләрнең психологиясе утырган, характерлары формалашкан, гадәтләре тотрыклы, ләкин алар белән дә эшләргә кирәк. Әлбәттә, гаиләдә һәм хезмәт урыннарында. Һәр учреждениедә, министрлыкта, офиста, кичкенә генә булса да, татар әдәбияты китапханәсе булырга тиеш. Һәр бер һичшиксез булырга тиеш. Татар телендә, әмма ләкин татар әдәбияты, рус телендә татар әдәбияты һәм башка телләрдә татар әдәбияты. Гарәпчәгә тәрҗемә ителгәнме, инглизчәгәме, башка телләргәме. Стратегия куйган максатка ирешү өчен иң беренче нәүбәттә яңа кеше рухы инженеры кирәк. Кеше рухы инженерлары, теге Максим Горький әйткән, писатель это инженер человеческих дух дип. Әмма ләкин алай гына түгел. Кеше рухының инженеры иң беренче нәүбәттә укытучы. Укытучы кешене формалаштыра мәктәптә һәм аннары язучы. Укытучы язучы ярдәмендә аларны башка бик күп әйберләрне файдаланып эшли. Алар балаларыбызда милли ғұрурлық тәрбиелеуші иң жауаплы кадрлар. Моның өчен Татарстанда кичекмәстән Казан дәүләт педагогия университетын тургызырга, аны дөньядагы иң алдынгы укыту тәрбияләү методлары һәм әсбаплары белән тәэмин итәргә кирәк. Безгә билим бирүчеләр генә түгел, безгә педагог укытучылар кирәк. Республикабыз икътисады андый гына чыгымнарны күтәрә ала, моңа бернинди федераль законнар комачауламый. Педагогика университеты Татарстан җитәкчелегенең һәм хөкүмәтенең беренчел иң мөһим кайгырту объекты булырга тиеш. Моның әлбәттә махсус концепциясын булдырырга кирәк. Тактик мәсьәләләр. Әгәр татар гаиләсенә үзләре языламы, муниципалитет тәэмин итәме һәр татар гаиләсенә, республика бюджетымы, кимендә 2 журнал, 2-3 газета килеп торырга тиеш. Республиканың һәр балалар бакчасы ел сайын 5-6 балалар өчен нәшер ителгән рәсемле китаплар белән тәэмин ителергә тиешләр. Әгәр дә газетлар, журналлар гаиләгә килә икән, кемдә булса барыбер бер мәртәбә булса да ачып укый һәм шулай тәрбияләнә башлый. Татарстандагы бүтән төр югары уку йортларында, бүтән техник уку, медицина, авыл хуҗалыгы һәм башка 2-3 семестр булса да,
жеңілейтілген программа белән татар әдәбияты укытылырга тиеш. Югары уку йортларын тәмамлаган белгечләрнең татар телен һәм әдәбиятын белмәүләре халыкка тискәре йогынты ясый. Татар журналистикасын булдыру мөһим. Моны КФУдагы журналистика бүлеген яңаша сүтеп кырудан башларга кирәк. Әйтик, магистратура форматында. Журналистика магистратурасына башка вузлардан инде белгечлек алган, күпмедер язу сәләтедә булган татар телле бакалаврларны чакырырга кирәк. Юкса икътисад, медицина, музыка, театр, сынлы сәнгать, авыл хуҗалыгы, промышленность, төзелеш, финанс турында профессиональ анализ белән Татарстан матбугатына, бигрәк тә Россия матбугатына чыга алырлык татар журналисты әлегә юк дәрәҗәсендә. Татар эстрада сәнгатенә җитди игътибар кирәк. Андагы үзешчәнлектән арынмыйча, татарның эстетик зәвыгын заман таләпләре югарылыгына күтәреп булмаячак. Профессиональ сәнгатькә һәм әдәбиятка халык үз зәвыгы югарылыгыннан таләп куячак. Бу культура алгарышын туктатачак. Кайчанда булса күргәнегез бармы? Минем әтиемнең туган көне аңа бүләк итеп Нәҗип Җиһанов, Салих Сәйдәшев, я булмаса Мансур Музафаров һәм башка композиторлар әсәрләрен сораганда. Сорыйлар үзешчән теге җыр яза белүче кешеләрнең әсәрләрен сорыйлар. Сәнгать халык ул тел һәм культура, мәдәниятне дә кертеп. Мәдәният культурадан бераз таррак. Сәнгать халыкка иярергә тиеш түгел, ул халыкны ияртергә тиеш. Тенденциялар. Татар телен саклауны без татар авылы белән бәйлибез. Бу бүгенгә бәлки дөрестер. Ләкин авыл телибезме, теләмибезме, кимүгә һәм сыйфатын югалтуга дучар. Авылда клублар, мәдәният йортлары салабыз. Ләкин алар халыкны телевизордан айырып ала алмыйлар. Чөнки телевидениеда рус телендә бара торган программалар, тапшырулар, сериаллар татар телендәгеләрдән кызыклырак, тирәнрәк. Димәк, аларның тартып тору кешедә зуррак. Татар телен саклап калу стратегиясе шәһәргә юнәлтелергә тиеш. Халык үзлегеннән үсми һәм камилләшми. Аны талантлы шәхесләр үстерә. Әлбәттә, дәүләт, хөкүмәт халыкка да, шәхесләргә дә тиешле шартлар тудырганда. Беренче чиратта әдәбият һәм сәнгать кешеләренә, чөнки фән, икътисад, хуҗалык итү милли әйбер түгел. Үтә талантлы язучыларга, композиторларга, режиссерларга, рессамнарга, артистларга республика җитәкчелеге, дәүләт оешмалары тарафыннан аерым мөнәсәбәт булырга тиеш. Бигрәк тә яшьләргә. Алар белән эшләү концепциясе кичекмәстән булырга кирәк. Алар татар халкы. Телевидениедан шулкадәр бик күп зәвыксыз һәм эштәлеге дә, шигъри яктан кимчелекле әсәрләр бик күп яңгырый. Без алар белән халыкны тәмам боздык, шүпләдек. Менә шул вакытта бит нинди җырлар да язылды безнең. Менә шундай уйлаганым бар иде. Ни өчен соң без шундай ком бураныннан башлап Вафилә Гыйззатуллинаның "Син бит татар кешесе, әйдәге берләшигәле татарлар" дигән җырлар, Казанымның 7 капкасы, сәяси җырларыбыз бик күп безнең, шундай тирән эштәлекле. Шуларны туплап, бер диск чыгарып, ул анда бер кимендә 50 җыр булачак. 50 белән әле мин бер генә юнәлешлесен әйтәм. Иделе маша кул сузам, шагырымнар арасына "Син бит татар кешесе" дип изгәләнеп язылган җырларыбыз бик күп бит. Белән барыгыз да беләсез. Шуларны бер диск итеп чыгарырга иде дә. Безнең менә бу конгрессның филиалларына таратырга иде. Башта бик зур презентация үткәрергә иде ул дискка. Татарда горурлык уята торган җырлар яңгырасын иде. Мин сине кочакларга теләгән идем, син кочакламадың кебек җырлар белән генә милләтне тәрбияләп булмый. Бик зур кызыклы идея әйткән иде. Менә ул тормышка ашырга тиеш дип саныйм мин аны. Безнең 1000 еллык бакчасы бар.
hem anda ortada kolgalı tura. Ул кояш шикелләнгән юллар килә. Мин шушындый әйбер әйткән идем. Безнең язучылар ничә гасыр язучылар булган, һәрбер кояшның бер линиясеннән язучыларның дуслары килергә тиеш Колгалыга. Без Колгалыдан үсеп чыккан дигәнне аңлатыр. Иң борчыган әйберләрнең бүгенге көндә берсе тел комиссиясенең эшләмәве. Теләсә кем татарча сөйләшмәгән кешеләрдә сүзлекләр чыгара. Шул иң соңгы сүзлекне безнең нәшриятлар соңгы сүзлекләргә таяна. Бу сүзлекләрне бары тик телчеләр төзи һәм телчеләр кайсысы усалрак шуның сүзе үтеп, аларның сүзләре языла. Bir диалектларда да кулланылмаган, моңарчы әдәби телдә дә кулланылмаган сүзләр әдәби тел нормасы булып сүзлекләргә теркәлде. Нәшриятка бер хатасыз китапны илтәсең, шыбыр хата белән чыга. Без сүзлеккә таянабыз диләр. Без телкә бары тик алга таба тел комиссиясен төзергә, халыкның күпчелек өлешен безнең шул Ринат Максимовичлар, Тәлгат абыйлар кебек зур язучылар да булган, галимнәр дә булган кешеләр кертелергә тиеш, телчеләр генә түгел, һәм сүзлекләрне төзегәндә дә аңлатмалы сүзлекме ул башкасымы безнең әдәбиятчылар катнашырга тиеш. Милләтнең киләчәге турында уйлаганда, әгәр дә аның менә социаль институтлары алар бик күп инде, мәдәни, фәнни институтлар, тәрбия институты, мәгариф институтлары. Шушы институтлар турында без уйламасак, шушы институтлар гөрләп, нәтиҗәле рәвештә эшләп тормаса, без үзебезнең киләчәгебез турында хыяллана алмабыз дип уйлыйм. Безгә әгәр дә телебезне, мәдәниятебезне сакларга теләсәк, безгә киләчәктә Татарстан Фәннәр Академиясе составында манда Milli Мәгариф институты ачарга кирәк. Бу зур, менә бу социаль институтлар җөмләсеннән инде бу. Бу әллә ни зур чыгымнар таләп итә торган институт түгел. Элек бар иде бит ул. Әйе. Siz tiyuni Әйе. Һәм бу milli стратегиядә әлбәттә безнең бит үзебезнең Фәннәр Академиябыз. Аңа зур вазифалар йөкләргә тиеш дип уйлыйм мин. Bizning bitta qozonish bor. Mana Tatar Kongresi sistemасында ул билгеләйбер. Чөнки һәр чыккан татар китабының 85% безнең халыкка хезмәт исәбенә таратыла. Бу менә безнең милли стратегияның bir тармагы, бик мотор тармагы булырга тиеш. Инде шактый казанышлы тармагы. Инде әзер схемасы булган, механизмы булган тармагы. Ләкин әлбәттә бу дәрәҗәдә генә ярамый саныйм мин. Аны киңәйтергә, чөнки елдан ел барыбер татар китабының саны кими чыга торган. Аның чөнки кыйммәтләнү аркасында бу акчага инде һәм кимрәк чыгарабыз. Һәм шагына бер бик Рушагына берінде татар телендәге дәреслекләр кими. Ел сайын кими бара, тәрҗемәләр дә кими. Чөнки заказлар юк. Бу шартта инде безнең мәгариф министрлыгы әлбәттә үзенчә аңлап торган мөмкин байларны, ләкин без аны аңламыйбыз нәшрият кешеләре. Чөнки безнең төп нәшрият эшләрен алып бару өчен акча бирә торганда, билет тутыра торганда, штатны тота торганда бер юл инде, бер чара. Менә шуңа күрә киләчәктә татар китабы дигән бер махсус тармак булырга тиеш дип саныйм бу стратегиядә. Әлбәттә аның төрле ваграк тармаклар булыр, балалар китабы, әйтик, дәреслекләр, фәнни юнәлеш. Әлбәттә бу шартта инде әдәби мирас юнәлеше, сәнгать. Менә бу якларны шулай ук бик җитекләп эшләп, татар китабын алга җибәрү, аны ничектер көчәйтү, бастыруны, халыкка ирештерүне көчәйтү, кибетләр ачу, китапханәләр бирләштерүне, монда бөтен система алырга тиеш дип саныйм. Без бүген әлбәттә стратегияның нечкәлекләре турында сөйләшсәк әйбәт булыр иде. Мен барчада узган сезнең сөйләшүне телефоннан карап бардым. Баштан алып ахырга кадәр ул эскизларында карап бардым. Миңа калса эскизларда инде ул без сөйләшкән әйберләрнең бөтенесе дә бар. Менә ничек стратегия битендә ул 30 елга планлаштырыла. Ул бик узун гомер,
30 yılga mı? Менә без 90-нчы елдан бирле шулай ук 30 ел яшибез яңа бер Татарстанның, татар халкының бер тормышында. Ләкин стратегияны язар өчен, алга этәр өчен, бер тапкыр артка борылып карарга кирәк. 30 елга чиксез анализ ясарга кирәк. Нәрсә эшләгәнбез, нәрсә югалтканбыз, ул статистика булырга мөмкин, анализ, экспертиза булырга мөмкин. Әйтик, без күпме авылны югалтканбыз, күпме татар мәктәбен. Авылда күпме татар юкка чыккан шәһәргә күчкән. Мәктәпләр, телебез. Әлбәттә, безгә законнарны барлап чыгарга кирәк. Татарстан законнарын, федераль хакимиятның законнарын. Шул вакытта гына без алга таба карый алабыз. Шуларга нигезләнеп, без алдагы 30 елга нәрсәдер планлаштыра алабыз. Аннары без җиңел сөйләшәбез инде, ләкин бит без Россия ичендә яшибез. Дәүләт ичендә безнең республикабыз. Аларның үз законнары бар. Алар күп очракта бездән сорап тормыйлар. Безнең фикерләребезне сорап тормыйлар. Без тәкъдим иткән законнарны да кабул итмиләр, алар корзинга гына салып ташлыйлар. Менә шул тенденцияны безгә ачыкларга кирәк. Менә тел мәсьәләсендә без төп башына утырдык бит инде. Хәзер бер нәрсә булмаган кебек, менә шушы бүгенге вазгыяттан чыгып, нәрсә эшләргә тырышабыз. Бит бу зур югалту булды, ул афат булды. Без аларны ул турыда сөйләмәйбез. Янәсе инде менә федераль хакимият шундый закон чыгарды, безгә дә файдалы. Менә беренче дәреслегебезне ниндидер нигә киткәннәр, ул да әйбәт. 2 сәгать шулай ук ярап тора хәзер. Шул 2 сәгатькә яраклашып, нәрсәдер татар телен үстерергә тырышабыз. Ул үсү буламы, юкмы? Аннары бит инде тагын төрки дөнья бар. Татар үзе генә бит инде алга бара алмый. Аның янында башкортлар бар, удмуртлар бар, угырлар бар, бөтенсе дә бар. Һәм рус дөньясы бар, зур урыс дөньясы. Алар белән ничек килешеп яшәргә була киләчәктә. Менә шуларга һичшиксез анализ кирәк. Стратегияны языр алдына. Менә шуңа көйләнеп язылырга тиеш стратегия. Шуңа күрә инде ул кем эшләргә тиештер, мин аны белмим. Ул әлбәттә зур группа булырга тиеш.